Учалы районында Кутуру сире буенча карантин элан ителде. Хаумагыз эфирда интервью студияла Гөлсүмә Эштанова. Программабыздын кунагы Башкортостандын ветеринария буенча Дәүләт комитеты рәисе урынбасары Раян Шаймөхәмәтов. Хаумагыз. Хаумагыз. Раян Баймөхәмәтович, Учалы районындагы карантин ул авылда һәм авылда гына ла түгел, балалар баксаһында элан ителгән. Бул дөресме? Дөрес. Уральский авылында балалар баксаһында безнең балалар уйнаган вакытта урамда тигән ташта шул берәдәк бер бесәй шул территорияла була инде. Ул как раз беседкала уйнап утырганда балалар прямо беседканың крышасына менеп, шунда шул бесәй авыру битендә кудыру сиремен уже сирләнгән булган шул баланы өстән һикереп тешләй. Баланы тешләп бирә. 6 яшьлек малай ул. Шуна сразу безгә сообщение килә бит инде. Безнең служба сыгып, ул бесәйне тотып, дөресендә лабораторияга илтәләр. Лабораторияда тикшергәндә аның әллә ни клиникалары юк, но все равно лаборатория нидә исследовать иткәндә без аны кутыру сирен испатланык. Балага мөгаен ярдәм күрсәтелгән. Балага, конечно, бала бүгенге көндә уже бөтә нидәрдә алып бөтеп бара, вакциналарда уже 5нче вакцинация менә бүген дә әйттеләр безгә үдәбезнең службаның дезинфекция эшләнгән, без авылда бөтә малларга вакцинация үтте, ул алдандан иткән. Но монда нимә дип әйтергә була? Моны бөтә күп бит безнең республикалла берәдәк эттәр дә, берәдәк бесәйләр дә, то есть хозяины булмаган дигән амагында. Алар да шул авылларда ла хәзер. Бар, дөрес, не только ул шәһәрләрдә лә, авылларда ла. Или ул сержа зур гына авыл битендә Уральский кайдандыр алып килеп калдырып киткәндәрме? Ул белеп булмай, әллә шунда ул нисек балалар баксаһында килеп сыккан бул хәл. Или шунда тамак ялгаганмы ул, или ул авыру булганга шунда кергәндер инде ул, әле буны әйтә алмыйбыз. Ул был бесәйдән хужаһы юк. Без бөтә расследованиелар үткәрдек. Менә шундай хәлләр осрап тора шул республикабызда. Димәк, хәзер хуҗалыктарда гына түгел, йортта гына түгел бул хәүф, хатта балалар баксаһында я булмаһа, шул мәктәп ихатаһында ла хагалау ихтимал бездә. Шулай. Был хәл һуңгы елларда балалар баксаһында булганы юк ине, беренче Учалы районында булды. Ул основном битендә андай хуҗаһы маллар дип әйтәм инде, бесәйләр, этләр, основном бесәйләр инде. Или ул мал, или харай тирәһендә, кайда моны фермаларда дигән һәммәгендә осрай торганнар. Бу юлы шул почему-то килеп сыкты. Именно балалар баксаһында. Һәм гомумән бу кутыру сире ул гадәттә ярлы көзле була ла, яйгеһен басылып тора торганы, әмма хәзер аны һәйен тиерлек. Менә ул нимә өчен шулай? Ул бит инде кутыру сире уже кырагай хайваннарда, ул уже природный очаговый тидәр инде. Расулла әйткәндә, күп кенә кырагай хайвандар ул кутыру сире белән бөтә төр хайваннарда авырыйлар. Кешеле аны менән авыру ихтимал, если кешене тешләһә, шуга иң алдан, если какой-то берәй контакт булһа, тырнаһа кешене тиз арала хәвефләнгән кеше, шулай ук мал күрһәләр, безнең или ветеринар хезмәткәрләренә эндәшергә, или медицинский белгечләргә дигән һәммәгендә. Чөнки тиз арала вакцинация лечение башлаһак, без аны алып кала алабыз дигән һәммәгендә. Хәүсәле ярдәм итеп була. Булай ул кайһы вакытта шундай осрактар килеп сыга, ундай хәлләр республикабызда ла булды. Балалар даже зарарландылар бит инде. Вакытында мөрәҗәгать итмәйләр, больницага мөрәҗәгать итмәйләр, ветеринар хезмәткәрләре белмәй кала. Шулай итеп, вакытында итмәһәң, ул бик куркыныч сер. Ул бүгенге көндә, Аллага шөкер, безнең вакцинация бесплатно дип әйтәм инде. Ул федераль бюджеттан безгә бүленә, җитәрлек бездә вакцина бар. Даже без кырагай, менә төлке, бүреләргә лә охотниклар белән бергәләп, һунашлар белән бергәләп таратып сыгабыз. Алар шуны шул ул анһа укол белән эшләнмәй, ул ашап, үзенә шундай иммунитет алырга тиеш. Шул төлкеләрдә адак һунашлар атып алһа, без лабораторияга килтереп тикшерәбез. Сынап та ул ашаганмы, ул ашамаганмы, шуны беләбез. Андай шундай методикалар бар, тикшерү методикалары бар. Монда ошо фурсаттан файдаланып әйтермен, үзебезнең республика халкына бигрәк тә балаларга, мәктәптәр, менә тем более менә шунда садикта шул аңлату эшләре апара кирәк. Безнең Балтангалдан безнең специалистлар да сыгарга әдерләр, күптәр уже мәктәпләрдә
беренче ел гына түгел, һуңгы елларда ул күп елларда инде һуңгы вакытта без андай дәресләр алып барабыз. Аңлату эшләре кирәк. Чөнки сынапта ул мотор бесәй дигән һәм мотор эт битендә ул бала битендә ана тотып карагы, яраткыгы, гыйпагы килә. Шулай шунда битендә ул белеп булмай, ул клиника күрһәтмәй. Аның ул вирус дигән һәм ул организмда ултыруы бар. Шул мәлдә тырнаһала ул битендә нишләп тырнактан югатып кая шундай һораулар бирә. Чөнки бесәй битендә битенева ул слюна менән таратыла, шул ук вирус ул битендә организмда утыра. Анда тырнагында кала, шул тырнагы менән тешләһә кешенең тәненә үтүе бар вирус. Киштәү генә түгел, шул тырнауда ла бик куркыныч инде. Аянычлы хәлләр булуы бар. Демәк, беренчедән үзебезне хакларга теймәскә кырагай сит ятты янлыктарга, икенчедән мөгаен үзебезнең асраган малыбызга, көткән малыбызга игътибарлырак булырга кирәк. Вакциналар да эшләтергә. Ул елына бер тапкыр вакцинация үтәргә тиеш. Шул ук хайыр малы булган, шул ук харык малы, шул ук эт бесәй. Бигрәк тә инде ул, если хайыр малы, харык маллары ул безнең ветеринар хезмәткәрләр йөрүләр, һәрбер дорга инеп, аларда вис учетта бар. Менә даже хәзер эттәрдә бесәйдәрдә уже официаль учетка ала башлана Хариот дигән программага. Уже безнең республикабызда закон бар, нидер кагыйдәләр булды инде уже, ратланды. Но күп кенә хужалар дип әйтәм микән. Бала сактан шул бәләкәй сактан бесәйендә, этендә көсөк сагында алалар да, дурая башлаһа, урамга сагарып, ебәрәләр дип әйтәм инде. Шул мәлдә менә шул берәдә геттәр килеп сагы бар. Монда бик игътибарлы булырга кирәк. Чөнки улны битендә урамда йөргән иде тотып булмай, учет юк дигән һәм аларда вакцинация вакытында үтмәй. Шуга, если ул вакцина бит бер елга иммунитет таклай, шуны үтә, ул если берәй зарарлы кыр хайванлар, хәзер бит күп, хәзер һуңгы елларда күп битендә төлкеләр дә килеп керә, авыл тирәһенә дигән һәм инде бүреләр дә булган. Контакт булһа, сир саганага булуы ихтимал. Шундай куркыныч хәлләр булуы бар. Райымбай Мөхәммәтович, бuna әйтегез әле, бүгенге көндә мал, туар һатып алып, кешенең үрсеткән мәле кош-корт, әлеге вакытта нинди сирдәр булуы ихтимал, нимә турында тагыла онытмаска тиешбез. Дөрес, моны Гөлсемә. Чөнки хәзер шундай уже сезонда үтеп бара инде, но все равно әле бара кош кидеүе бик куркыныч. Кош кидеүе грипп тестибез бит инде. Ул күп кенә өлкәләрдә бар. Безнең күрше төбәкләрдә бармы? Күрше төбәкләрдә бар, осрап тора, но ул бигрәк тә менә күп хәзер безнең халык ветеринар хезмәткәрләренә документ сорамаенча сынапта өйрәнгәннәр бит навалларында бигрәк тә севештә алалар да, асарайлар көзгелеккә хуябы диләр. Ул севештең дөресен нисек килеп кергән, тоже клинически күренмәй. Шуга бөтә, нисек әйтәм, менә базардалар или документлары булган ветеринар хезмәткәрләр вис тикшерүләр үткәс кенә һатып алырга мөрәҗәгать итәргә. Алар бит сертификат торырга тиештәр. Сертификат торырга тиештәр, документлар кайда булган. Бигрәк тә безнең республикадан алалар кирәк. Менә сит өлкәләрдән алалар да. Безнең республикада без беләбез ситуацияны. Без вакцина итәбез. Без кайһердә нинди птицефабрикалар дигән һәм нинди кош барында беләбез. Бүгенгә иң алда Үдәведән башларга. Улар һуңгы араларда бигрәк тә инде то Удмуртиянлар, то Чиләбе өлкәһеннән, то Оромбур өлкәһеннән, ул икенче өлкәләрдән ул килергә тиеш документ менән. Улар бит инде машинага авылга килеп инә, шуның алалар, форамда яра бул минең таныш, былтыр алдым, һәйбәт булды дип, ул былтыр шундай булуы, быел икенче төрле хәлләр булуы бар. Шуга кош кидеүе бик куркыныч. Шул ук вакытта Әле республикабызда бит инде хайыр малы, харык малына, эре мөгезле, вак мөгезле малларга вакцинациялар эшләбез. Әле бит менә республикала тоже бөтә халык белеп тора. Новосибирскида нинди хәлләр булды. Шул тәңгәлдән дә карантин үткәс кенә алыр кирәк. То есть ветеринар хезмәткәрләргә документлары булып, алардан һорап, бу мал нисегә икән дигән һәм шунда гына. Булай авиташа или менә бүген килде, газель менән тиеп алган да шул бадаларда. Авылда йөриләр бит, шулардан алалар да коялар. Менә ул бик куркыныч хәл. Ул бадау нинди кайдан килгән ул, кемдән килгән ул, безнең республиканы кам ул или икенче өлкәне кем белмәйләр. Нинди хәлдә килгән, шул ук
машина дөртнеткән дезинфекция үтергә шул бер машина менән ул авыру малдыла ташу ихтимал шул ук предприниматель хау малдыла дигән һәм инде ул мал килгәс кертәгә аны общий теге малдар арасына кертеп ебәрләр ул тоже кайтгы тыела ветеринар хезмәткә ветеринар законнары буенча ул айрым торырга тиеш ветеринарга килеп керде икән картиңа сразу мөрәҗәгать итәргә тиешсең менә мин бадау алдым или хайыр алдым ул нисә икән дип если аның документын булма сразу менә халык шул вакытта гына бит хаклап алып кала алабыз чөнки кешеле авыру ихтимал шундай авырулар бар менә шуның өчен дә ветеринар кагыйдәләр кай вакытта катгыйрәк тә килеп сыга шулайрак инде ул дөрт әйткәндә шулай әйтелә бит инде менә ул кагыйдәләр бар ветеринар кешене әйтәсе малда гына түгел кешелекте коткара дигән һәм инде чөнки ысынлап та күп авырулар малда гына түгел кешелгә лә югуы бар малдан да югуы бар мал адыгыннан югуы ихтимал мисалда мал адыгыннан да югуы бар мал адыгын тоже чөнки бөтә нәмә ветеринар лаборатория аша үтеп ветеринар справка булса гына благополучно тикшерелгән генә без халыкка әйткән. Менә бүгенге көндә рыноктарда безнең ветеринар хезмәткәрләре ветсанэкспертлар дип атала. Алар карайдар, ниндәй кайдан килгән, кайдан сыккан, кайда производить иткән дигән һәм инде бөтә бүгенге хариот дигән безнең программа эшләй. Ул программалар күрһәтелә. Ул бадау кайда туган, кайда хуелган, ите кайда киткән дигән. Шул вис сквозной дигән һәм инде безнең шундай программалар индерелде һәм куелдырды. Рәхмәт әйткән һүзләрегезгә, сынапта булар безнең тамашачыларга файдалы булыр дигән ышаныстагыз. Хөрмәтле тамашачылар, ветеринар кагыйдәләрдә Башкортстанның ветеринария буенча дәүләт комитеты рәисе урынбасары Раян Шаһмөхәммәтов белән искә төшердек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.